Татарстан журналистлар берлегендә Сөембикә журналының хезмәт коллективы белән очрашу үткәрелде. Остазлар Сөембикә журналының хезмәт ветераннары, һөнәри киңәш алырга килүчеләр, студентлар. Хөрмәтләү һәм тәҗрибә мәйданчыгына әверелгән чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Алар башка буын. Шыр һәм таләпләр аның үз кыйммәтләре тамырдан үзгәрде. Фотоаппаратта, камерада, диктофонда, монтажлау программалары да аларның һәр вакыт үзе белән, әнә шул кичкенә генә телефонда. Шуңа да аларга журналистиканың үсеш баскычларын, бигрәк тә гасырдан артык тарихы булган татар журналистикасының үткәнен сөйләп кенә түгел, әнә шулай күрсәтеп аңлату үтемле. Менә карасагыз, әгәр менә аның портреты, менә аның нинди галстугы, менә аның галстугы. Эшчәнлеге белән тулы бер шырны гәүдәләндергән. Журналистлар укытуга гомумән журналистика үсешенә бинихая өлеш керткән шәхесләр турында музейларда сакланган фотосурәтләр, шәхси әйберләре аша өйрәнәбез. Ярый әле Татарстан журналистикасы тарихы музее бар. Биредә хатын-кызларга багышлап чыгарылган бердән-бер журнал турында шактый мәгълүмат тупланган. Әмма бүген ул хакта Сөембикә журналының күренекле журналистлары үзләре сөйләде. Журнал гаилә җылысы, әниләр сүзе кебек мәңгелек темалар белән эш итте. Әлбәттә, җиңелдән булмады. Бигрәк тә аңа яңа исемдәге журнал, яңа журнал Сөембикә эрасы башланды. Минем чорда башланды дип әйтүем инде, без башладык. Кәгазь юк, безнең журналның тиражы 500 меңнән дә артып киткән ул вакытта. Зур тиражлы журналны исеменә лаек итеп чыгару максаты куела. Яңа сәхифәләр ачыла, Ак калфак хатын-кызлар җәмгыятенә нигез салынып, ул да матур гына эшчәнлеген башлап җибәрә. Аннары Сөембикә журналының сәяхәт чоры башлана. Яңа җитәкче, яңа эзләнүләр. Әле дә ул елларны сагынып яшим ди Фирая Бәдретдинова. Алай сагынырмын дип тә уйламаган идем. Мин эш кенә ул дип ышандырырга тырышам үземне. Ләкин һәр вакыт әйләнәсең дә кайтасың, кешеләргә, вакыйгаларга, ул бик кадерле еллар. Мин ул эшкә ничек риза булганымда сизмичә риза булдым. Риза булмый хәлем булмады. Чөнки бу инстанцияга җиткәч, сезнең ризалык соралмый дип миңа шушындый тәкъдим булды. Эшләп киттем, курка дөресен әйткәндә, бик җаваплы урын бит. Миңа тәкъдим иткәндә дә Сөембикә алтын шар бит ул дигән идем мин. Шул алтын шарда сизелмичә дистә елга якын вакыт узып китте. Минем ул еллар үзем өчен уку, өйрәнү, тормыш мәктәбе булды дип саныйм мин. Мин анда килгәндә бик күп нәрсәне төбенә төшеп аңлап бетермәгәнемне аннары аңлыйм менә хәзер. Бик күп нәрсәгә өйрәнгәнемне, кешеләр язмышы, гомумән тормыш турында бик тирән уйландырган җиллар булган ул. Тирән уйландырган елларда журналның күзгә күренеп үзгәрүен, төрледән-төрле темаларны кулачларга тырышуын укучылары да сизде әлбәттә. Асыл яр кушымтасы чыга башлады. Хат язышу бетеп барган заманнарда укучылар Сөембикә журналына битараф кала алмады. Хатлар капчыклап килә иде дип искә алалар. Хәзерге аралашу бөтенләй башкача. Яңа заман, яңа формат. Бүгенге көндә Сөембикә журналының коллективы бик әйбәт, кичле журналистлардан тора. Шуңа күрә язманы язганда безнең бер ничек әйтим, бер таләп тә түгел, ул бер генә критерий дип әйтәм инде мин аны, укучыны яратып, күз алдында тотып, шулай итеп язмалар туа безнең һәм дә инде менә кайбер кешеләр әйтәләр, әйдәгез телефоннан аша гына сөйләшик дип индеме, юк алай булмый, күзгә карап, шулай итеп сөйләшик әле дип бик үз эшләренә таләпчән итеп карыйлар безнең журналистлар, һәм эшләрен дә яраталар, геройларын да яраталар. Син героеңны яратмыйсың икән, синең язмаң әйбәт булмаячак. Ул үтеп тә халыкның җанына да үтеп кермәячәк. Шуңа күрә беренче чиратта үз геройларын безнең журналист кызлар яратырга тырышалар. Лариса Мәликова җитәкчелек вазифасына кадәр 1990 елдан башлап әлеге журналда чыныгу алган. Студентларга сөйләр сүзе күп. Әлбәттә, башта ветеран журналистлар белән таныштырды. Аларның һәрберсе үз эшенең, үз темасының аяклы энциклопедиясе. Алар бер генә сорауны да җавапсыз калдырмый. Бүгенге көндә Сөембикә журналы нинди соң ул?
Ул әлбәттә үзгәрде. Дөнья үзгәрде. Үзгәрә, җәмгыять үзгәрә. Шуңа күрә ул җәмгыять белән бергә, халыкның карашы белән бергә үзгәреп килә. Элек ул теге анда эшчеләр, колхозчылар, ташчылар, бирәйлек инде, сыер савучылар һәм ул ана шул совет вакытындагы тормышның бер көзгесе иде. Бүген ул инде зиялы бер басмага әверелде. Аны ачып карасаң, аның һәр рәсеме, анда сөйләнгән һәр кеше ул инде безнең татар җәмгыятенең теге үз урынын тапкан зиялы ханымнар. Журнал тарихында ир-ат исеме аз, аның беренчесе рәсми мөхәррире Яқуб Хәлили. Чынлыкта Әсмә ханым җитәкчелек иткән, ә икенчесе журнал укучыларына бик күп гамьле сүзе белән мөрәҗәгать иткән язучы, публицист, Сөембикә романы авторы Марат Әмирханов. Ул студентларга журнал аша язучы булып китү мөмкинлекләрен аңлатты, ә аның өчен белемле һәм кызыксынучан булырга кирәк. Журналистика тарихы турында бик күп белмибез. Шуңа күрә журналистиканың башлангычларын өйрәнү, аның үткәне һәм бүгенгесе белән танышу безнең өчен бик кызык булды. Шундый тарихи кешеләрнең битләрен күрү, аларның кылган гамәлләрен карау минем өчен бик мөһим булды. Сөембикә журналы белән дәгән мин шәхсән үзем күптән таныш. Сөембикә журналын яратып укып киләбез. Андагы геройлар гомумән хатын-кызлар һәм яшьләр дәгән аның ул журналның битләрендә чагыла. Шуңа күрә бу журнал хәзердән үзенең актуальлыгын югалтмый. Менә монда җыелган кешеләр арасында безнең өлкән буын вәкилләре дә бар. Алар күп елларын Сөембикә журналына багышлаганнар, бу журналда эшләгәннәр. Шуңа күрә алар белән дә шушы тогындагы кызыкларга үтә. Очрашуны журналистлар берлеге рәисе урынбасары Ралия Фәтхетдинова оештырды. Биредә гаммәви чаралар редакциясе хезмәткәрләре белән күмәк һәм шәхси очрашулар даими үткәрелеп килә. Бу юлы очрашудан тыш Сөембикә журналы ветераннарына өлкәннәр декадасы уңаеннан берлек әзерләгән бүләкләр дә тапшырылды. Бик рәхмәтлебез без ни өчен дисәгез, бу кызыклы заманда очрашырга мөмкинлек сирәк туа. Ничектер һаман вакыт җитми бит, шулай бит, әмма менә шуны мөмкинлек туды. Без дә сөенеп килдек. Бу безнең ветераннарыбызга да кирәк. Аларга да менә шулай яшьләр белән аралашып, тәҗрибәләр белән уртаклашып, миңа калсалар өчен ул да мөһим. Бу әйбер. Бик рәхмәтлебез без. Бу юлы очрашудан тыш Сөембикә журналы ветераннарына өлкәннәр декадасы уңаеннан берлек әзерләгән бүләкләр дә тапшырылды. Мөршидә Җихан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.